Миңа күйеуге шығарға тәкъдим жасадылар. Аллага шүкүр кызым. Тиз арада тамадага шолтыратык. Теги сүбөрүчө топаңны хатırlыйсыңбы? Юк. Эйде Татар Продакшн егитлерин чакырабыз. Заманча креатив туйлар. Татар Продакшн Казанда. Телефон 250 111 8. Сәлем, дуслар! Сәлем, ТМТV яратушылар! Ватанны саклаучы күні белән котлыйбыз! Ура! Барлык морякларны, очучыларны, десантчыларны! Музыкаль десантчыларнымы? Соң бит аларның яртысы хезмәт итмәгән. Барыбер, диңгезчеләрне, хәрбиләрне, шит сакчыларын. Ого, күпме мин белмәгән сүз. Барыгызны да бәйрәм белән! Башлыйбызмы? Башлыйбыз! 1, 2, 3. Шуп-шарт, киттек! 5-нче урын. Асыл яр! Ак каеннар. Асыл яр җитте! Мантуны жүшләтәсең бит. Манту? Син кайчан аны ясадың? 5-нче класста. Соң бит аны инде юешләтергә була. Шуннанмы ни? Мин белмәгән идем. Туйдырды инде, көне-төне җырлый. Ну. Трапезников. Коша, тот аны. Ямлы җәйдә каеннарга серләремне сөйләдем. Искән җилгә кушылдым да моңнарымны көйләдем. Ак каеннардан калдылар. Сабыр. Асыл яр бар, Трапезников бар. Тагын ким калды микән бу урманда? Туктар, Амил, атма. Нигә? Алар булай да яз калды. Иткәннәр икән, үз хәлләрен сөйләр өчен үз хәлләрен. Мин аңладым. Асыл яр ул урманчы. Баки урманчы. Юк инде лесник. Үзең кара, урманда яшый, хайваннарны аучылардан коткара. Нишләп соң ул кичкә күлмәктә йөри? Анда бит кычыткан, бүҗәкләр, саф. Чөнки ул хатын кыз. Көзне көткәннәр икән. Сагышларны тарата шул каеннарның шаулавы. Минем күңел халәтемне Хайваннар, куяннар, тиеннәр, барыгыз, качыгыз. Балыклар, йөзегез, качыгыз. Браконьерлар урманда. Халаморос андалусис. Ой. Гафу итегез. Дөрес әйтмәдем бугай. Булай качам. алар сүзсіз anladı. Ак кайыннардын Илсур! Качабыз тизрәк моннан. Нәрсә булды? Нинди ис бу? Әйттем бит, качабыз моннан тизрәк. калдылар.
Оят, ул бит мин түгел, ул куяннар. Көзіне күткеннер екен. О, барысы да аңлашылды. Юлмаған желек ашасаң шулай була ал. Қайынарыны сағышсыз деп ойлап ялығышқанымынла язмышлары тең екен бит кіші язмышларына. Ақ қайын артын қалдылар. Браконьерларга шулай кирәк ул. Һәм коррупционерларга. Сабыр иткәннәр икән, үз хәлләрен сөйләр өчен үз хәлләрен. Авыртамы? Шулай ул, артыгын алсаң. Көзіне күткәннәр икән, ак кайын артын. Нишләп торасың? Бар скорыйны чакыр, күрмисеңме ни? Шоп тизрәк, нишләп торасың син? 1 килограмм кишер. Нәрсә? Ярар, бирермен, скорыйны чакыр, бар тизрәк, бар. Юк, рәхмәт абзый. Мин сиңа ышанмыйм. Ничек инде? Башта кишер, аннан соң чабам. Юк, чыннан әйтәм, кесәдә бар кишер, кулларым пычрак, алмыйм. Син нәрсә, абзый? Жүләрне таптыңмы әллә? Мин мәктәптә укыдым, мин беләм мондый приколларны. Сау бул. Хей! Куян, тукта! Қалдылар, сабыр иткәннәр икән, үз хәлләрен сөйләр өчен үз хәлләрен. Көзіне күткәннәр икән. Рамил, күрдеңме? Ул егеткә урманчы кыз булышты. Демек, ул әйбәт кеше, браконьер түгел. Рамил, браконьерлар арасында да әйбәт кешеләр бар. Көзіне күткәннәр икән. Без синең белән аралашуыбызны дөрес башламадык бугай. Әйдә яңадан башлыйбыз, Мин беләм нәрсә эшләргә. Хала, аламорос, арладурос. Тукта, кирәкми син нәрсә? Анысыз гына, әйдә сөйләшәбез генә. Әйдә. 4нче урын. Гәрәй. Буран дулый. Кабат егетләрне 23 февраль белән котлыйбыз. Кызлар, безгә шампунь, носки, кырыну өчен күбек, трусиклар бүләк итмәгез. Теге елдан калды әле. Менә беләсең, Рамил, кайбер кешенең эчсә сразу күзенә чыга. Буран дулап февраль айларында. Татар эстрадасында ярты артист шундый, эчкәч кенә җырлый башлыйлар. Алып китә мине истәлеккә, күз алдымда тагын аны күрәм.
Қызыл күлмәк киелгән өстенә, ялкын кебек тибрәлә итәге, сихерләп гөл калдыра күзләре, бию буран белән бергә. Стоп! Нәрсә бу? Руслан, Гәрәйнең белая горячка башланды бугай. Юк, ул белочка түгел, ул сыганышка. Дуслаштыра кышны язлар белән, каушап калдым тагын сине күргәч. Тып-тып итеп гөлбәрә йөрәгем, ут ялкыны мине урап алды. Буран белән якын итеп, ялкын кебек тибрәлә итәге, сихерләп гөл калдыра күзләрем, бию буран белән бергә, дуслаштыра кышны язлар белән. О, Гәрәй, сәлам. Сәлам, Марсель. Сценарий. Әлбәттә. Әйдә. Күз алдына китер. Башта барный стойкада бәләкәй генә цыганка би. Аннары ул зурая, һәм минем артымда би. Шул цыганка. Әлбәттә! Аннан соң без картина аша урманга китәбез, һәм цыганка шунда. Гәрәй. Син тагын теге кызыл әйберне эчтеңме ни? Соң ул бит Морс. Гәрәй, менә монда бәләкәй этне күрәсеңме? О, той терьер, каян алдың син Алло, аны? скоро, тагын башланды. Кил, егет, тизрәк, әйе. Ялкын кебек тибрәлә итәге, сихерләп гөл калдыра күзләре, бию буран белән бергә, дуслаштыра кышны язлар белән. Дулый буран, чегән кызым бураннарда күрәм, салкын карга ипләп кенә басып, ут биюен кышка бүләк итә. Кара, таптым. О, теге Морс. Әйе. Ничек таптың? Булат Байрамов аша. Әйдә эчәбез. Син беренче. Ярар. Булат? Юк, мин Руслан. Әйдә эч тизрәк, шәп әйбер икән бу. Сәлам, дуслар. Бүген тәмле көрәштә кунакта Руслан һәм дә Рамил. Рамил, син дә аны күрәсеңме? Әйе. Кайчан җибәрә бу Морс? Шулай бит, Руслан? Күкмары, менә мондый савыт саба. Дулый буран, бу биюнең эзе калыр карада, синең аяк баскан эзләреңнән, умыр зая чыгар кар астыннан. Сау бул истәлегем февраль ае, онытмам мин мәңге шул буранны. Яңа елда тагын сиңа килгәч, алып бар шул буранга мине. Ялкын кебек тибрәлә итәге, сихерләп гөл калдыра күзләрем, бию буран белән бергә, дуслаштыра кышны язлар белән. Ялкын кебек тибрәлә итәге, сихерләп гөл калдыра күзләрем, бию буран белән бергә. Күрдеңме? Ул һәр вакыт җырлаганда менә булай иттереп йөри, селкенә. Аның йөрүе дә шундый. Хәтта авылда аның кушаматы амортизатор иде. Дуслаштыра кышны язлар белән, дулый буран, чегән кызым бураннарда күрәм, салкын карга ипләп кенә басып. Әйдә, шик, әйдә, үтәсең. О, Гәрәй, сәлам. Сәлам, кана. Туктале, сәлам, Гәрәй. Тынычлан әле, тукта. Менә булай йөр, тыныч кына. Гәрәй, всё. Әйдә, кер. Нишләттең син мине ваттың амортизаторны? Гәрәй! Ут биюен кышка бүләк итә, дулый буран, бу биюнең эзе калыр карыда, синең аяк баскан эзләреңнән, умыр зая чыгар кар астыннан. Синең аяк баскан эзләреңнән, умыр зая чыгар кар астыннан.
Нәрсе булды бу? Мен аңладым, бұл компьютер ойыны. О, джойстиклар, әйдә ойнайбыз. Син ишегән хатын өчен мин гәрәш. О, әле. Өченче урын. Бұлғар қызлары. Хуҗа Насреддин. Бұлар нәрсәдір тортқаннар. Белмим, мәтрүшкәдән катырак нәрсә ахырысы. Шәп. Клипны ғымырда да күрген юк. Хәзер инде безне бер нәрсә белән дә шакаттырып булмый. Хуҗа Насреддин. Руслан, алар бит нигерларның җырын урладылар. Менә моны. Сен уйлап қара, әгәр дә нигерлар аларның жырын урласа, нәрсә булыр иде? Хуҗа Насреддин. Бөтен шәрык иленә, тарихымның түренә, урын алып кергәнсең, эй Хуҗа Насреддин. Менә дөрес әйтәләр. Татар кызлары иң матуры. Ә Болгар кызлары? Болгар кызлары андый. Тормыштан ем табарга, юкта барны ясарга, күңелне төшермәскә, өйрәтәсең эй Хуҗа. Хуҗа Насреддин, Хуҗа Насреддин. Тапкыр сизгер шыматыл, тапкыр сизгер шыматыл. Хуҗа Насреддин. Сезгә бу клип ошый. Сезгә бу клип ошый. Сезгә бу клип ошый. Хуҗа Насреддин. Бүгендә сәхнәләрдә син Хуҗа Насреддин. Сагыш тулган күңелләргә бәхет шатлык алып кил. Яшә һәрбер кешедә канатсызга хыял бир. Моңсуларның үзенә кергә дигән дару бир. Хуҗа Насреддин. Хуҗа Насреддин. Тапкыр сизгер шыматыл, тапкыр сизгер шыматыл. Руслан, тукта, зинһар өчен кирәкми, Руслан. Мин моны бүтән кара алмыйм. Җитәр, кирәкми, Руслан. Хуҗа Насреддин. Хуҗа Насреддин. Туктагыз, стоп. Шуп шартта мондый хәлнең булганы юк иде. Без бу клипны ахырына кадәр карый алмыйбыз һәм карамыйбыз. Икенче урын. Лилияна Газизова. Син. Кара, буларның авылында да асфальт салмаганнар. Беләсеңме бу кыз кая бара? Кайда? Авыл клубына. Әнә кара, яңа ишек куйганнар, пластиковый. Менә кая асфальт акчасы киткән икән. Ого, дояркалар корпоратив уздыралар. Мин аңладым. Менә сыерлар. А бу кем? Монысы көтүче. Сине күргәч
кояшым син минем. Руслан, бұл клубта суқырайта тұрған сурагат соталар бұғай. Шынлапмы? Әйе, әне қора. Бәхет кышым син, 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 мұңлы жырым син, язы кояшым син, минем бәхет кышым син. Мұнысы армиядан қайтқан егіт көрініп тұра. Син, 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 мұңлы жырым син, язы кояшым син, минем бәхет кышым син. Қора, нешік тырыша. Ай, тырыша. Ай, тырыша, бірер нәрсе әләгір деп тырыша. Ай, Син, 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 мұңлы жырым син, язы кояшым син, минем бәхет кышым син. Ей, әзгіне түзмеді. Ашқанды. А мұнысы председатель малайы. Бары синің гіне жаным үзіп яратам, синің үшін шулықларда мен янам. Син, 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 мұңлы жырым син, язы кояшым син, минем бәхет кышым син. Көрініп тұра председатель малай екенін. Нәрседір сота, коммерс. Син, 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 мұңлы жырым син, язы кояшым син, минем бәхет кышым син. Күрші ауыллар, шывашлар келгеннен. Нинди шувашлар, кавказлар ул. Клубта гүлшуа, әйме? Қатын қыз әзірек есірсе, аның yanında шундуq бірнеше Кавказ барлыққа келе. Син, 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 мұңлы жырым син, язы кояшым син, минем бәхет кышым син. Син, син. Ура! Не ішлейсің сен? Юбилей! Геройға барлық вақиғалар да түшіне гіне кірген 30-шы татар клибі бұл. О, ура! Руслан, миңа білесің ме, яңа нәрсе түшқа кірді. Имеш Лилияна Газизова түшінде клип көрді. Рамиль, мен әлігіне түшімде сен кірдің, нешік сен түшінде Лилияна Газизованың түшінде клип көргенін көрдің. Бұл бейт начало киносы. А сен Леонардо Ди Каприо. О, шундық матур. Юк, сена Оскар бермелер. Берелі. Бермелер. Юк, бірінші орын. Булат Жиханшин. Біздің дүния. The world is mine. Біздің дүния. О, аны Булат yazған мені? Бәрін нені? The world is mine. О, шаллы. Нәрсе сіз ғажапланасыз? Әйе, шоуда қазір шулай. А сіз қошан? Соңғы тапқыр шоуда болғаныңыз бар, а? Сенің білән бірге бик тез үтті бұл вақыт, сезілмейді қола шул қадірлі сағатлар, шотландыра шумсы қабат сүйу назында. Вәт, Булат ақыллы, ғалим. Міне кім селфіні ойлап шығарған екен. Ұшырашырға, қауышырға бізге сәбәп бар. Сен мені сүйесің, мен де сеңа тартылам. Башқа қызлар менің үшін қазір жоқсыма. Руслан, ол вақытта ол селфи деп аталмайды. Нешек? Ол менің операторға ақша жетмеді деп аталайды. Бір күн көрмесем де сені бір ел бойына. Күн
Nechik Bulat kuldi? Bilasizmi nega? Nega? Chunki bu qiz anga bek qiziq mazak siyladi. Nindi mazak? Ko'kay boshlamoqlar. Kutuga boshingga o'zgartirib yuring. Bilmayman, Bulat kuldi. Bizning dunyo g'alyamli. Bu dunyoda borda motor, borda qiziq. Butun narsa g'alyamli. Klipning nega bunday ekanligini men angladim. Nega? Chunki Bulat har vaqt kamera bilan yuri. Ha. Yaratan men makaronni. Makaronni Italiyada o'ylab chiqarganlar. Yanarыңа гүл толпынам ашқынам Башар құшлар кебек көңілләрім ярсына Сенің һәр сулышың, сенің һәр бір қарашың Һәр бір елмаюың, исләремдә барса да Сәламәт яшәү рәвешен алып барам. Ey, to'xta, kamerani qo'y o'rnina. Qaraqni tutug'uz. Держи вора. Сиңа қадар булмаганда кебек бу тормыш Сине күргәч кенә нурлы сибеп таң атты Синең матурлыкны күрер өчен генә дип D20. D53. Ұзақ әлі. Мужик, түсіп тұр әлі әзгін, Миңа бұр. Йолдызларын шешеп күктә ойда калыкты Синең матурлыкны күрер өчен генә дип Йолдызларын шешеп күктә ойда калыкты Синең белән бергә ничек Бүгін мен 6-дан соң ашауны туктатам. Һәм бу эстафетаны Әмил Айзатуллага, Зүләйлә төркеменә, Илдар Хуҗага сиңа кирәк, брат. Һәм Шупшар топшыруның алып баручысы Руслан Харисовка топшырам. Рәхәт безгә безнең дөнья гөльямле Бу дөньяда барда матур, барда кызык Бөтен нәрсә Булат шундый яхшы кеше. Күрдеңме? Ничек ул кәлтә еланын җибәрде? Әйе, хәтта койрыгын да өзмәде. Мин түзмәс идем. Мин дә түзмәс идем. Синең белән бергә ничек рәхәт безгә безнең дөнья гөльямле Бу дөньяда барда матур, барда кызык Бөтен нәрсә гөльямле Камил Марсович, мен сценарий уйлап шығардым. Сіз бит танылған сценарист. Сіздің фикіріңіз керек. Ярар. Ey, Tuban Kama yigitlar. Ey, Qozon yigitlari, kutib turibsiz, har kelam. Sela. Нә? Мен тауда тұрам, үз-үзімні түшіріп. Аннан соң қайынлықта тұрам. Менә 2 кадр бар, қалған кадрлар YouTube'тан видео белән тутырам. YouTube'dan? Айе? О, гениально, дохи! Ничек минем үземнең башка килмәде бу? Алла ярыймы ни? Айе? Пик. Алло, Гүзәл Уразова, сценарий әзер. Әйе, менә монда сценарий, әйе. Синең белән бергә ничек рәхәт безгә безнең дөнья гөльямле Бу дөньяда барда матур, барда кызык Бөтен нәрсә гөлтәмле Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире передача «Сам себе режиссер». И у нас сегодня в гостях звезда татарской эстрады Булат Зиганшин! Исәнмесез? Я всегда с собой беру видеокамеру. Напоминаю, что Булат каждую неделю присылает нам много видео самого себя. Көрдіңіз ме, видели? Что? Вы только что чуть не чихнули? Круто же, круто, а? Снял, нет? О, снял, слава богу. На следующей неделе вам пришлю. Не дай бог. Что? Как это переводится? Аллаха шикр переводится. Аллаха шикр. Давай.
Хамин дуслар, традиция буенча безнең бүген тапшыруыбызда йолдызлы кунак Булат Җиһаншин. Сәлам, Булат. Сәлам, дуслар, сәлам. Сәлам. Булат, менә бу эшләпәдән сиңа үзеңнең ролеңне тартып алырга кирәк. Һәм без аның белән миниатюра куябыз. Әйдә. Әйдә, Так. напсын. О, психолог. Мин бит психологка укыдым. Һә, җиңелрәк булыр. Әйдә киттек әзерләнергә. Әйдә. Күз алдына китерегез Казанның иң танылган психологы. Доктор, исәнмесез, доктор? Исәнмесез. Мин төне буе йоклый алмыйм. Көне буе йоклый алмыйм. Нишләргә, доктор? Так, сезгә көн сайын ашаганнан соң безнең дөнья җырын тыңларга көн сайын. Булыша? Булыша, әлбәттә. Рәхмәт, доктор. Исәнмесез, доктор. Исәнмесез? Исәнмесез. Минем менә монда аяк авырта, көн сайын сызлыйм. Ник нәрсә эшләргә? Так, сезгә көн сайын ашаганнан соң безнең дөнья җырын тыңларга. Булышамы? Юк, ләкин барыбер тыңлагыз. Рәхмәт, доктор. Рәхмәт. Карале, Булат, минем теге кызлар белән килеп чыкмый. Нишләргә? Соң, Сайфиев, Илнар, мин сиңа бит инде әйттем. Көн сайын киләсең бит инде. Нәрсә эшләргә икәнен әйттем бит инде. Соң мин бит безнең дөнья җырын көн сайын тыңлыйм. Атна буе. Булышмый. Күбрәк тыңларга кирәк, күбрәк. Күбрәк. Доктор, исәнмесез. Исәнмесез? Мин, беләсезме, мин Мөнир Рахмаевны эшләпәсез күрдем. О, авырчырак. Срочно диспансеризация. Юк, доктор, юк. Кирәк. Мин мажор! Мин ошам! Санитарлар! Гилфанов тагын качкан бит. Мин мажор! Ох, рәхмәт була. Рәхмәт, егетләр, сезгә рәхмәт. Чүп-чар тапшырма рәхмәт. Пока.